MTV. Гадәттә, һәр гаиләнең, һәр милләтнең үз традициялары бар. Һәм ул буыннан буынга күчеп, тарихны саклый торган кыйммәтлек. Җырчыларыбызның гаиләләрендә бүгенге көнгә кадәр борынгы традициялар сакланганмы һәм аларның кайсылары үтәлә? Бүген мин, Зөлфия Гыйльметдинова, бу сорауга җавапны яшьлек тавышында ачыклыйм. Киттек! Кызганыч, ләкин безгә алдагы моңлы җырчыбызны озатыр вакыт килеп җитте. Клибын соңгы тапкыр карыйбыз. Yazgı gürüle öktey, oğup bara yeşilik, qorılı bızılı yılğa yarından. Sin unutma minni, qora күзләріме, kitip baramı senin yanыңнан. Yanarsın utılarda, iske alğan şokta, күзләріңе tulur yaşlarың. Deginde meni bulmam, ayrılıda yollar, unuturga kirek ötkenni. Ekranlarımızda en күркәм мизгел премьера танышабыз. Bu dünyalarga tuğan katikler, iki can kökte seyip kavuşa, tik köpüler jirge kilip adaşıp, ting bulmağan mı, ting dip yalğışa. Seni kendesin kökler izlegen, seni kendesin kökler jibergen, yürek yalğışmay yana sigenige, bezinin yürekler мәңгіге бірге. Туғанға текілім, үзіліп сүйгеннер, уәғді беріші, дейлер көкләрді, саф мәхәббәттен, йылдыз қабына, нұр үміт болып, яна көзләрді. Сені кәндәсін, көктер ізілеген, сені кәндәсін, көктер жіберген, yürek yalğışmay, yana sүйгенге, безінің yüreklер мәңгіге бірге. Сені кәндәсін, көктер ізілеген,
TMTV телеканалының социаль шілтерлері сізнің ішін ішлейін. Instagram, ВКонтакте, рәсми сайт, бірді өр яңа хабарлар, одна сайын шәп бүләклер, һәм сіз яратқан жырлар. Әйдә. Әйдә. Исеңдәме иркәм җир читенә, китәргә дә әзер идең син. Шул сүзләрең өчен яраттым да, иң кадерле кешем хәзер син. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Şiirlerge gidip adaşular, Kirek tügel yürek kütermez. Işanışlı bit ol bezning suyu, Күңелләргә җилләр үтәлмәс. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Без булмаган җирдә гөлләр башка, башка төрле сайры кошлары. Кирәкмәсең мәхәббәтне сынау, Яннарымда гына бул барып. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Бер-береңне якын итүләр. Күптән түгел генә премьера булып кергән яшь талантлы җырчыбыз Искәндәр Шакиров чираттагы баскычта урнаша. Аның клибын мөгаен күреп өлгергәнсездер. Гадәттән тыш булган стиль, яңа җыр һәм сыйфатлы клип. Карыйбыз. Күзләремә минем карап, якты утларны син яндыр. Янарыңа ачып барам, каршы ява миңа яңгыр. Җил авылга бирешмичә,
Атлыйм алға сиңа таба Яуған яңғыр бүртіклері Жерде ұлға болып аға Көрер үшін бір минутқа Сеер үшін тек бір мезгілге Ерегімні салма ұтқа Келешекте болайық біз бірге Көрер үшін бір минутқа Сеер үшін тек бір мезгілге Ерегімні салма ұтқа Келешекте болайық біз бірге Adımlarım sanıy Kızgı jiller baştan sıypap Şeşlerimni artqa tarıy Көз алдымда bütün dünya Ләкин барам сиңа таба Берешмеші абынмайша Мен бары бір сені табам Көрер үшін бір минутқа Сеер үшін тек бір мезгілге Ерегімні салма ұтқа Келешекте болайық біз бірге Көрер үшін бір минутқа Сеер үшін тек бір мезгілге Ерегімді салма ұтқа Келешекте болайық біз бірге Бір минутқа, бір минутқа, бір минутқа Бір минутқа, бір минутқа, бір минутқа Бір минутқа Көрер үшін бір минутқа Сеер үшін тек бір мезгілге Ерегімді салма ұтқа Келешекте болайық біз бірге Көрер үшін бір минутқа Сеер үшін тек бір мезгілге Ерегімді салма ұтқа Келешекте болайық біз бірге Ие. Yarım iki tweetle. Haydi tertip güne montaj bitkeş veririz. Biz bundan buğunğa көше тұрған dini beyramlarını birde kaldırmıyız deyip sözün başladı şirattағы жыршыбыз. Biz bütün gailemiz hem әти әнилер bilen birge tuğan günlerini, beyramlarını bilgilep ötemiz. Гадәттәге ял көннәрдә туганнар белән кунакка йөришәбез, җәй көннәрендә еш табигать кочагына чыгып, рәхәтләнеп, сөйләшеп, көлешеп, тәмле ризыклар пешерергә яратабыз ди. Афәрин, бирегә үзеңне чакырабыз. Зифаталар тыныш кына аккан көмеш су Синең яныга кайтсам яшьлегемә кайтам Шуңа күңелләрем яманы су Шуңа күңелләрем яманы су Исемдә беренче сөюләр исемдә Беренче көюләр исемдә Беренче яратам кадерлем Яшьлегенең гармонлы кичләрен сөйгәненең серле күзләрен искә төшкән саян сандугач сайравы сагындырмас микән кемнәрне сагындырмас микән кемнәрне
isimde. Birinci küyüler isimde. Birinci yaratam kadirlim diyorlar isimde. Birinci süyüler isimde. Birinci küyüler isimde. Birinci yaratam kadirlim diyorlar. Balalarda üsüp jitti, suyu kildi hazır alarga. Sandugaşlar tanlap tаңnar attıralar, bizning yaşlik qolgan tugayda. Bizning yaşlik qolgan tugayda. İsimde birinci suyular isimde. Birinci küyüler isimde. Birinci yaratam kadirlim diyorlar isimde. Birinci süyüler isimde. Birinci küyüler isimde. Birinci yaratam kadirlim diyorlar isimde. Birinci yaratam kadirlim diyorlar. Alдағы жырчыларыбызның гаиләләрендә гырыф, гадәтләр күп түгел. Шулай да берничәсе сакланган. Ел сайын мулла чакыртып Коръән ашлары уздыралар. Зур бәйрәмнәр алдыннан өйләрне җыештыралар һәм милли ризыклар пешерәләр. Әйдәгез үзләрен дә бирегә чакырык. Экраннарыбызда Алсу һәм Ләйсән дуэты. Бүген алар беренче унлыкта. Күпне эзләгән кешене әйтәләр төш
Альбина Кармышева яшьлек тавышын дәвам итә. Аның сүзләре белән гаиләләрендә гырыф-гадәтләргә хөрмәт белән карыйлар, ләкин кайсында булса аерып ел сайын үтәлә торган гадәт бар дип әйтмәде. Шулай да алга таба бу эшне кичектергесез төзәтү белән шөгыльләнергә сүз бирде. Бәйрәмнәрне саклап калу бик тә кирәк. Ата-бабаларыбыз мирасын саклап калу безнең бурыч. Альбина бүген алдагы баскычта урнаша. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Синен белән бергә булыр өчен барлык сынауларга әзермен. Шушы якты мәхәббәтем өчен күпме кирәк сине көтәрмен. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Барлык уйлар, барлык хыялларым алып бара синең яныңа. Бу дөньяда синсез яшәсәм мин, тынгы таба алмам җаныма. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Худайыма рәхмәт әйтеп һәр көн уянамын иртән йокыдан. Мин көчле дә очар канатлы да, янәшәм дә син булудан. Мин сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Сүрелүе аның икеле. Алдагы баскычта Ринас Шигапов урнаша. Аның иң яраткан, җанына рәхәтлек китерә торган бәйрәм ул Сабантуй бәйрәме. Ел сайын шушы бәйрәм бар гаиләне бер мәйданчыкта җыя. Аның фикере буенча, аннан да җылы, күңелле һәм матур бәйрәм юктыр. Каршы алыгыз, биредә Ринас Шигапов.
Yaşakta biz yaşakta günler maturlar idi. Suның яры, ярның талы, кышның кары бар иде. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә? Ям күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә? Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә? Ям күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә? Sular kile turbalardan tal görünmi hiç kayda. Bir yamarlarga kar görünmi hiç kayda. Yaşakta biz yaşakta kim kadirli dünyanın. Suı yarsız yarı talsız kışı karsız bulganın. Yaşakta biz yaşakta kim kadirli dünyanın. Suı yarsız yarı talsız kışı karsız bulganın. Hazır mine yar kayada, tal kayada, kar kaya. Elle üzüm, elle kuzum, elle dünya kartaya. Ama hazır ni gajeptir, ni sebeptir gözlerge. Yam görünmi elle gözler, elle kimler üzgere. Ama hazır ni gajeptir, ni sebeptir gözlerge. Yam görünmi elle gözler, elle kimler üzgere. Yaşakta biz yaşakta günler maturlar idi. Elle kuzum, elle uzum, elle dünyam uzgerdi. Ama hazır ni gajeptir, ni sebeptir gözlerge. Yam görünmi elle gözler, elle kimler üzgere. Ama hazır ni gajeptir, ni sebeptir gözlerge. Yam görünmi elle gözler, elle kimler üzgere. Ni sebeptir gözlerge. Yam görünmi elle gözler, elle kimler üzgere. Ama hazır ni gajeptir, ni sebeptir gözlerge. Yam görünmi elle gözler, elle kimler üzgere. Yam görünmi elle gözler, elle kimler üzgere. Динара Ульданова гаиләсе өчен Сабан туй бәйрәме зур әһәмияткә ия. Чөнки бу бәйрәм халык бәйрәме генә түгел, барлык туганнар белән очрашыр өчен зур сәбәп. Бу Татарстан, Башкортстан һәм Сибирдән барлык туганнарны бер урынга җыя торган бәйрәм. Барысы да үз эшләрен калдырып, ел сайын Зәй районының Суык Чишмә авылында Сабан туй бәйрәмендә очрашалар. Шуңа ул моны иң күркәм традиция дип саный һәм бер дә ялгышмый. Илләргә таралган безнең татар милләте, саклаганнар үз телен, аңлап аның кыйммәтен. Күпме газап кичергән газиз татар халкыбыз, туган телне сакларга һичшиксез дә хаклыбыз. Туган илем Татарстан, горурлык белән әйтәм, якты булыр киләчәк. Татарлар булса бердәм, ишетсеннәр барсы да, без булдырабыз без бергә. Якты булыр киләчәк. Татарлар булса бердәм, ишетсеннәр барсы да, без булдырабыз без бергә. Без булдырабыз бу эшләр, яхшырсын өчен тормыш. Бердәмлектә безнең көч, читтә калмаска тырыш. Күпме газап кичергән газиз татар халкыбыз, туган телне сакларга һичшиксез дә хаклыбыз.
barsı da biz buldurabız biz birge. Yaktı bulları kileşek, tahtarlar bulsa birdem, işitsinler barsı da biz buldurabız biz birge. Yaktı bulları kileşek, tahtarlar bulsa birdem, işitsinler barsı da biz buldurabız biz birge. Әлегенә булып узган Рамазан айын Ландыш Бахауиның гаиләсе көтеп алган. Ислам диненә якын буларак ураза тоту аның гаиләсендә изге гамәл. Көзге йыла каз өмәсе дә гаиләләрендә бик күңелле үтә. Туганнары, күршеләре белән бергә җыелышып, казлар йылкыйлар. Әлбәттә, җыр, гармун һәм биюләр белән бергә үрелеп бара. Каз итләрен тызлап, каклап, бәлешләр пешереп, шулай бергә кичке бәйрәмгә дә күчәләр. Ә без үз чиратыбызда Ландышның җырына күчәбез. Яшьлегебез язларында утыртып без пары миләш. Кәлгечләрдә кызарды күк, син миңа сөйәп дигәч. Син өзелеп сөйгән ярым, иң ышанычлы сердәш. Сөюләргә шаһит булып, чәчәк атап пары миләш. Син өзелеп сөйгән ярым, иң ышанычлы сердәш. Сөюләргә шаһит булып, чәчәк атап пары миләш. Бакчадагы пары миләшләр ястар саен чәчәктә. Ал чәчәктә як бәхетләр, көтсеннәр киләчәктә. Син өзелеп сөйгән ярым, иң ышанычлы сердәш. Сөюләргә шаһит булып, чәчәк атап пары миләш. Син өзелеп сөйгән ярым, иң ышанычлы сердәш. Сөюләргә шаһит булып, чәчәк атап пары миләш. Кызыл миләш тәлгечләрен бергә җыйдык көзләрдә. Безнең сөю чагылдыра, наслар тулы көзләрдә. Син өзелеп сөйгән ярым, иң ышанычлы сердәш.
Şeşek ata бар миләш. Син өзелеп сөйгән ярым, иң ышанычлы сердәш. Сөюләргә шаһит булып, шеşек ата бар миләш. Сөюләргә шаһит булып, шеşек ата бар миләш. Шеşек ата бар миләш. Татьяна Ефремова безнең гаиләдә Раштуа һәм Пасха бәйрәмнәре беренче урында тора ди. Бу бәйрәмнәрнең аерылгысыз өлеше Техвинск чиркәвенә бару. Гаиләбез өчен тагын бер бик мөһим бәйрәм ул 21 июль көнне уза торган Казан Мәрьям ана иконасы бәйрәме ди җырчы кызыбыз. Ниһаять Сабан туй бәйрәменнән башка бәйрәмнәр барлыгы турында да белдек. Татьяна Ефремова безнең каршыбызда. Gülüm akşanın şeşkeleri, gözlerimde sihirli. Ezlim dağılmayım, yüreğine secitli. Süydüresen, giydüresen, süydüresen, giydüresen. Otan alıp, suya salıp, hislerimde sünüresen. Köngülümün yüdürelerine, yol taptı bir rağına. Yüreğimiz gelene, bari sen deyip gene. Süydüresen, giydüresen, süydüresen, giydüresen. Otan alıp, suya salıp, köngülüme yem biresin. Ömrümü bağışladım, daraldı sağışlarım. Seni görgen günden beri eğlendi bir başlarım. Süydüresin, giydüresin, süydüresin, giydüresin. Otan alıp, suya salıp, yüreğimini yaşadırsın. Süydüresin, giydüresin, süydüresin, giydüresin. Otan alıp, suya salıp, yüreğimini yaşadırsın. Бүгенге көндә традициялар гомумән үзгәреп, яңа килешкә керсә дә, алар бар, алар үтәлә. Һәм без моның белән горурланып, тарихны алга таба язырга тиеш. Шуның белән яшьлек тавышы ахырына якынлашты. Сезнең белән бүген булдым мин, Зөлфия Гыйльметдинова. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз. Пока-пока.